Үй алдында утырадыр кебек әткәй, тәмәкесен көйрәтеп, каршы чыгар кебек күрешергә, олы кәлүшләрен сөйрәтеп. Күчеп китте инде әткәй күптән, тәмәкесез якка, еракка. Күңел белән генә кайтам хәзер, әткәй кызы булып, кунакка. Кайдан сабырлыклар алды икән, түзеп булмас сыман чакларда. Җиңелрәк, бәлки тоелгандыр, ачы тәмәкесен тартканда. Яшәсен иде дә, тик әткәйне тартып алып булмый вакыттан. Мәңге яшьлек җирдә булмагандай. Дава юк икән шул картлыктан. Искә төшә, исән чакларында, тартма әткәй, диеп әйткәнем. Зар буласың икән, бер күрергә, тартып утырганын әткәйнең.